Татар-башкорт тормышында иң мәртәбәле, куәтле ике вакыйга бар. Беренчесе Алсу Кырмашның иреккә чыгуы, икенчесе Баймак ише. Беренчесе күрәсең күңелле вакыйга, икенчесе киресенчә хәсрәтле. Вакыйгалар әлбиттә инде Баймактан һуң булган вакыйгалар, Алсыновты утырту, 77 кешенең төрмәләрдә бүгенге көндә утыруы, кемгәдер срок сыгарылган, кемдәгәдер әле юк, һаман көтәләр. Шулай ук Башкортстандың сәяси тоткындар буенча беренче урынга сыгуы һәм Башкортстан бул яктан гына түгел, Украинала һәлак булышлар ханы буенча ла лидер булды, үкенечкә каршы. Кызганычка каршы 2024 елның иң зур вакыйгасы, иң авыр вакыйгасы һаманда сугышта безнең халык Мәскәү сугышында гадәттәгечә иң күбе безнең татар-башкорт халкы үлүе, юкка чыгуы, безнең халыкның гомумән безнең халыкны юкка чыгару дип саныйм мин. Шул иң зур кайгылы вакыйга. Я считаю, что очень значимыми были протесты в Баймаке. Для нас, для татар, это, конечно, тоже все очень так небезразлично и очень близко. И вот эти вот протесты показали, что есть на самом деле потенциал в протестном движении, в том, что у татар и башкир есть гордость, есть достоинство, они могут выйти на улицу. 1000 людей, в очень сильный мороз, кстати, напомню, вышли на улицы, потому что посчитали для себя важным отстоять нечто, связанное с национальностью, с этносом, с родной культурой, скажем так. Это, конечно, внушает и большое уважение, и дает определенную надежду.